Bizning do'stlarimiz Смотри oftalmologik klinikasi. Смотри klinikasi butun oila uchun zamonaviy oftalmologiya o'zagi. Birida ko'zga lazerli korreksiya, katarakta xirurgiyasi, bolalar oftalmologiyasi, ko'zlik ham tungi linzalar soylov kabi keng spektrli oftalmologiya xizmati ko'rsatiladi. Смотри klinikasida shtatda 45 lab tajribali oftalmologlar endi 500 mingdan ortiq o'ngishli operatsiya yasagan. Har kimga professional ham ig'tiborli soqchil qarash. Смотри klinikasi sizning ko'zlaringizning salomatligi turida qayg'urta. Келіп жетті шундай бір күн, мен йөрим, көңілсіз. Мен тик тұрғанда Талғатқа бәйләнеп алдым, просто үзем. Һәм көннәрдән бер көнне миңа иптәшем әйтә, "Ниһаять син мине яратасың." Сезгә Белде ул аны. Кайбер кеше әйтә, бала белән генә яшәмәгез, үзегезне яратыгыз. Но синең балаларың кичкенә икән, алай булырга мөмкин түгел. Син аның баш түбәтәеннән үбеп кит. Син аның үтеп кенә киткәндә муеныннан үбеп кит, кытыкланып калсын шунда. Йоқлаганда инде, сине яратам. И дальше прокита. Менә яхшы мөнәсәбәттә булса миңа карата, миңа шул бәхет менә минем өчен. Еларга кирәк, төннәрен йокламаска, трубкага алмаска, аңа шалтырата, ул кырында утыра. Менә беренче үбешүдән аңлашылды, ул нинди ир икәнлеген, аның кулында мин ниндидер бик затлы чәчәк, или ниндидер кыйммәтле таш икән. Тагыда ныграк гашык була торган кеше һәм минемчә мин картайгач теге иң гашык әбикәйгә, хакыйкатька әйләнермен. Менә шуны әйтәсем килгәне, нәрсә әйтергә теләвемнән тотым инде. Сәлам дуслар, минем исем Венера Аитова, сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30-40-50. Гүзәлия Хөснетдинова. Блогер, биюче, җырчы, артист. Шадна синең сәламнәргә. Рәхмәт, сәлам. Зөлфия Валиева, Татарстанның халык артисты. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты гомрен бирә. Аның хисе белән янарга. Кызлар, бүген мәхәббәт турында сөйләшәбез. Нәрсә соң ул чын мәхәббәт? Бер мәртәбә гашыйк булып, гомерлек мәхәббәткә әйләнергә мөмкин микән ул? Гомумән, сөеп яшәр өчен хатын, кыз нәрсә эшли ала? Гомумән, без нәрсәдә булса эшли алабызмы? Һәм гаиләдә килеп чыккан кризисларны ничек җиңеллек белән үтеп чыгарга? Менә мин институтта укыганда, университетта психологка име, безнең шундый тема, мәхәббәт темасы. Килеп утырдык, дәфтәрләребезне ачтык, ручка. Языгыз мәхәббәт. Определение. Мәхәббәт тире бер нәрсәгә буйсынмый торган һәм аңлатып булмый торган хис әйбер. Аны юганың аңлата торган сүзләр. Аңлатмасы юк. Аңлатмасы юк мәхәббәтнең. Аны аңлатып булмый нәрсә икән. Күпме шигырьләр, Күпме бөтен тормыш, күпме әсәрләр, күпме күз яше, күпме шедеврлар. мәхәббәт юк дип елыйлар. Мәхәббәт турында. Шуңа күрә мәхәббәтне бер нинди кысаларга тыгып, нәрсәдер ниндидер законнарын бүлеп язып. Һәр кешенең димәк үз мәхәббәте. Үзенчә ярата һәр кеше. Үзенчә аңлый. Аңлый да һәм ярата да. Сезнең өчен, Зөлфия, синең өчен мәхәббәт ул нәрсә? Венера, гомумән, менә мәхәббәт ул беләсеңме? Ул менә кешенең яшәүе, бөтен тормыш, менә галәм. Ул менә яшәеш, беләсеңме? Ул гомумән менә гел мәхәббәткә генә корылган. Менә мәхәббәт булмаса дип әйтсәм, ул дөрес түгел, чөнки мәхәббәтсез дөнья булмас иде. Гомумән булмас иде ул. Ул шуңа тотынып тора, ул шуннан барлыкка килгән. Ул гел менә мәхәббәт белән сугарылган һәм бөтен менә иң вак частицалар бөтенсенә мәхәббәттән тора дип уйлыйм мин. Мин синең белән килешәм, тик шул ук вакытта менә медальнең икенче ягы булган кебек, минемчә мәхәббәт әле ул үз эченә ала
ниндидер корбанлыкны да, син нәрсәдер корбан итәргә дә мөмкинсең мәхәббәт өчен. Син сабыр да итә аласың, түзә дә аласың. Мәхәббәт ул ниндидер теге күбәләкләр генә түгел бит. Мәхәббәт ул тагы да ниндидер тирәнрәк әйбер кебек. Аның өстендә эшләргә кирәк. Бер әйбер эшләмичә, мәхәббәт китте дип кенә ятып булмый. Мин уйлыйм, мөнәсәбәтләр ул барыбер мәхәббәт кенә түгел бит, хәзер инде мөнәсәбәтләргә күчәбез. Анда ниндидер бер хәрәкәт булырга тиеш. Бер урында гына ул тора алмый һәм ул хәрәкәт дөрес булсын өчен, без теләгәнчә булсын өчен, хәрәкәт вакытында икеңә дә рәхәт булсын өчен һәм балаларга да рәхәт булсын өчен ниндидер барыбер эш булырга тиеш. Элегрәк мин менә уйлыйдым, кияүгә чыгасың да тынычланасың дип. Юк икән, һәр вакыт үз өстеңдә эшләргә кирәк. Теге сөйгән ярың өстендә ул эшләсә, бергә эшләргә кирәк. Теге кайбер кеше бит инде үзен распускает, оказывается, ярамый икән. Ярамый. Но мәхәббәт бар инде. Теге мин ир белән хатын-кыз арасында теге андый зур хисләргә бик ышанмыйм, әлбәттә. Ләкин нинди дә булса, но мәхәббәт дип теге зур итеп әйтерлек, андый нәрсәгә ышанмыйм мин. Но ниндидер хис һәм күңелгә яту дигән нәрсә булырга тиеш. Чөнки ир кешенең ир белән хатын-кыз арасында алсаң, һәм миңа карата алсаң, мин ир кешенең отношениясына карыйм. Миңа карата булган хөрмәт, миңа теге акчасы да кирәк түгел. Менә яхшы мөнәсәбәттә булса миңа карата, миңа шул бәхет минем өчен. Мин дә элек мәхәббәтне ниндидер дәртле хис дип уйлыйдым. Менә бар микән дәртле хис ике кеше арасында, шип янып, киеп, ниндидер менә бабочкалар гына түгел анда, бөтенләй менә теге ниндидер тетрәндерә торган шундый. Юк, менә тора бара, минем өчен ул уже кирәк миңа тетрәндерә торган ниндидер дәртле әйбер кирәк түгел, миңа тынычлык кирәк. Менә миңа ул ике кеше янында тыныч икән. Мин үземне куркынычсыз сизәм икән үземне, теге менә шул минем өчен хәзер инде шул мәхәббәт. Под защитой. Инде тыныч әйбер, тыныч ул, тынычлык. Менә кирәк түгел. Җаныңа тыныч, синең җаныңа аның янында тыныч. Һәм тагы нәрсә әйтәсем килә. Менә мәхәббәтне сизә белә торган, төя белә торган кешеләр, аларга яшәү җиңелрәк дип уйлыйм мин, нишләптер. Мәхәббәт юк дип уйлаучы кешеләргә караганда. Барбер. Менә син мәхәббәт белән сеңдерелгәнсең, мәхәббәт белән бүтән менә халәтең шундый булса, андый кешеләргә җиңелрәк. Алар тизрәк гафу итә беләләр ниндидер, син рәшкә кешеләрне. Алар тизрәк күчә беләләр. Кайберләр ниндидер ниләрдән соң, яналардан соң. Яналардан, барбер алар. Барбер алар шуннан дагы нәрсәдер эзләп табып, яхшы әйберләрен күреп. Күпме кеше өчен мәхәббәт ул драма, кызлар. Күп кенә кеше үзләре шундый кайгырга ярата. Яраталар. Аларга шулай рәхәт. Еларга кирәк, төннәрен йокламаска, трубкага алмаска, аңа шалтырата, ул кырында утыра, тагын бер шалтырат инде дип утыра мәсәлән. Клипларда кебек. Аларга шулай кирәк. Менә кемгәдер шул кирәк. Менә минем иптәш кызга шундый кирәк. Миңа мәхәббәт кирәк, ярату кирәк. Менә башыңды җүләләме. Мин әйтәм, синең янда бит сөйгән ярың бар, ул синең әйтәм тыныч, рәхәт. Син аны бит әйтәм начар дип әйткәнең юк, әйтәм теге малайлар начар дип әйтәң син. Но анда менә стресс булган инде. Моңа менә шуңа ияләшкән бу менә теге эмоциональ атынгышта атынырга дип әйтә. Шул кирәк моңа. Менә һаман нәрсәдер казынып, нитеп әйбер эзләп йөри. Психологлар инде монда диагноз куйырлар иде. Әгәр дә димәк синең нәрсәдер анда кичкенәдән калган ниндидер травма дип әйтәләр. Үзең белән үзең сөйләшергә кирәк. Һаман да шул сүзгә кайтып калабыз. Кызлар, без бөек сүзләр турында сөйләшәбез, бит гаилә тормышында кризисларсыз үсеш булмыйдыр. Теләсә кайсы мәхәббәт ул кризислар кичерә. Ничек соң, мәсәлән, мәхәббәт булып та яратып өйләнешәләр кешеләр. Һәм телиләрме, теләмиләрме, барыбер ниндидер киртәләр белән очрашалар. Ничек аларны дәрәҗәне югалтмыйча, сөюне югалтмыйча, хисләрне сүрелдермичә узырга? Безне беләсең нәрсә коткара Талгат белән. Мин Талгатның үземә кирәкле кеше икәнлеген беләсең ничек аңладым? Беренче үбешүдән. Менә беренче үбешүдән аңлашылды, ул нинди ир икәнлеген, аның кулында мин ниндидер бик затлы чәчәк, или ниндидер кыйммәтле таш икәнен, шул хәтле сак булды ул. Хәзер без кризис булганда, ниндидер менә бәхәскә киләбез, әрләшәбез дигәндә, менә шуны искә төшерәм дә шул беренче үбешне. И бөтенсен ничектер эреп төшә бөтен әйбереме, и шуңа тотынып тора безнең бөтен тормышыбыз. Менә минем башымда шулай, минем күңелемдә шулай. Менә шул беренче үбешү коткара бөтен менә яшәү. Безнең яшәү безнең Талгат белән. Без үбешә башлыйбыз дип әйтәсең бит. Әгәр дә аны әйтеп бетереп булмый. Яратышы. Мин албагатта 26 яшь идем.
Шакүрә. Истә калган бит. Улай бер шакүрә һәрбер парның ниндидер шундый маяклары бар. Менә шулай берне искә төшерергә генә кирәк. Синдә дә бардыр ул. Әлбәттә бар. Мин уйлый торам әле. Мин әле барып карамадым, яни барып булса да кайт инде диенде. Мин белмим әле. Мәхәббәт нәрсәгә тотынып тора дигән сорауга җавап уйласак, мин уйлыйм, аралашып, сөйләшеп, үзеңнең булган хис тойгыларыңны әйтергә кирәк. Негативныймы, позитивныймы, әгәр дә сине нәрсәдер борчый икән, шуны турыда әйтергә кирәк, утырып сөйләшергә кирәк. Һәр вакыт утырып сөйләшергә кирәк. Телне эшләтергә кирәк, тел биргән сиңа, эшләт шул телеңне. Дөрес, менә шундый, шуннан гына бәлки уртак фикергә килеп, барыбер тырышасың, хатын-кыз до последнего түзә. Ахырга хәтле түзә ул. Кили, көтә, может үзгәрер, бәлки үзгәрмәс. Хәзер мин аны кеше итәм, кеше ясыйм, әйдә менә булай иттереп, теге монда поддержу, тегендә поддержу дип итә дәген. Но кеше, башка кеше алай уйламагач булмый. Кызлар. Ну сөйләшергә кирәк. Менә минем беренче вакытта нәрсәдер мине тотып алды дип әйтә алмыйм, чөнки минемчә хис, менә минем өчен, үзем өчен, ул үсә торган хис. Мин мәсәлән кайбер кеше була әйтә бит, беренче күрдән гашыйк булдым да, һәм менә аннары минем ул әкрен генә үсә торган хис, мин һәм әкрен тагы да ныграк гашыйк була торган кеше, һәм минемчә мин картайгач теге иң гашыйк әбикәйгә, факыйга әйләнермен. Һәм минем өчен шипшин ачыш булды гаиләдә. Гадәттә кризис белән очрашкан вакытта ике як та ниндидер бер-берсенә карата тәнкыйть белән, менә претензиялар белән сөйләшә башлый. Син тегеләй әйтмәдең, син бит булай әйтмәдең, син бит тегеләй әйтәсең идең. Һәм минем өчен шипшин ачыш булды. Бу сүзең белән син нәрсә әйтергә теләдең? Синең бит нәрсә әйтәсең килә иде? Миңа игътибар җитми, миңа синең ярдәмең кирәк. Бер мәгънә, сүз төзелеше төрле. Гаиләдә ничек син сөйләшәсең? Менә шушы бер үк әйберне ничек син аңа китереп бирәсең? Мәсәлән, без һәр кешенең гаиләсендә дә матурым, шипшик иркәм дип сөйләшүче татарча шундый матур күп сүзләр бар. Сирәк сөйләшәләр, шулай бит. Иң күбе булса матурым булырга мөмкин инде, шулай бит. Ә менә әгәр дә син үзеңнең җыелган хисләреңне беренчедән үзеңдә аңлап, син аңа җиткерә аласың икән, минем бит синнән менә миңа шушы кирәк, һәм сорый аласың. Кеше бит аңламаска да мөмкин. Авыз белән сөйләшеп әйтмәсәң, үзеннән үзе аңламый. Кайчагында теге ничек аңламыйсың, бу бит инде үзеннән үзе аңлашыла кебек дип уйлаган чаклар минем дә бар иде. Ирләр үзләре белеп эшлиләр дип өметләнеп йөриләр. Ялгышып. Ничә еллар. Гүзәл яшенлап әйтәм, менә мин күпме көттем әйтәм. Шәшәң алып кайтырым икән, әйтмим. Мин шундый кайчан алып берәр шоколадка, берәр нәрсә булса да көтәм, җылап талам почмакта, җылап тагын. Әйтәм нәрсә булыр. Шунда бит әйтәсе генә бит инде. Хәзер беләс нишлибез? Мин үземә шәшәк алып кайтам да вазыга, матур итеп куям, әйтәм, син миңа бүген шәшәк белән киттең. Анда аңладым, күчерәм. Мин шуннан канәгать, миңа бүтән берәр дә кирәкми. Ә мин күп ничә еллар аны интектереп, үземне газаплап, балалар да сизәләр бит инде ул хәләтне, Әйтмәгәләп. Менә хатынлар, җаны кайларым, бәгыр кисәккәл. Үзегез беләсез икән, әйтегез сезгә нәрсә кирәклеген. Интектермәгез ирләрегезне. Алар бөтенесен эшләп бирәчәкләр сезгә. Турыдан әйтергә. Турыдан әйтегез. Кызлар, мәхәббәт турында сөйләшкәндә гаиләләр төрле була, холыклар төрле була, әмма миңа калса барыбер ниндидер аңа үзенә күрә алгоритм бардыр. Бүгенге безнең белгечебез, безнең барлык эшебездә кайнап торган сорауларга, әле тамашачыларның да сорауларына җавап бирердер дип ышанасы килә. Икенче өлешкә күчәбез. 30-40-50. Резидеадор дөньяда аналоглары булмаган Россиянең танылган дерматологлары катнашында Европада җитештерелүче иң яхшы компонентлардан әзерләнгән профессиональ косметика. Продукция хәләл сертификатлы, составында агрессив компонентлар юк. Клиник сынаулар уздырылган. Казанның Карл Маркс урамы 16-нчы йортта урнашкан офисына килеп, сез тән тересе һәм чәчләргә бушлай диагностика һәм косметика сайлау буенча шәхси киңәшләр ала аласыз. Резидеадор сезнең матурлыгыгыз ышанычлы кулларда. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30-40-50. Һәм бүгенге кунагыбыз татарның беренче коучы, психолог Илүзә Аминова.
Хуш килдегез, Илүзә ханым. Хәерле көн кызлар. Шундый да матур, дөресен әйткәндә, шундый кечкенә генә әйтергә кирәк, мәйданда шушы хәтле матурлык җыелган. Монда берни кадәр кызу, тәрәзәләрне ачырга кирәк. Мөгаен, шын мәгънәсендә зур рәхмәтемне әйтәсем килә, җиткерәсем килә Венера бу тәкъдимгә, чакыруга дип әйтәм инде, Венераның миңа эндәшүе җитте һәм мин монда һәм бик шат. Рәхмәт. Без шул кадәр алдан сөйләшенгән кебек, без башка бер турында сөйләштек. Шулай бит ике сүздән аңлап алдык. Шаллыдан кадәр безнең тапшыруыбызга килеп җитүегез өчен бик зур рәхмәт, Илүзә. Рәхмәт кызлар үзегезгә. Һәм инде сез бит инде файдалы тапшыру белән шөгыльләнәсез. Файдалы һәм дөресен сөйлибез без бүген. Ачыктан ачык. Илүзә ханым, беренчедән шундый сорау бирим әле сезгә. Гадәттә психологларны итексез итекче дип әйтәләр. Сапожник без сапог, башкаларга өйрәтә, үзенең гаилә хәле бик яхшы түгел дип әйтүчеләр дә хәзер бик күп. Иң элек үзегезнең гаиләгез хакында сөйләп китегез әле, мәхәббәт темасына күченгәч. Ничә ел сез бергә яшисез? Менә Венера, син чыннан да бик актуаль сорауны күтәрдең. Чөнки мин менә телевидениегә барсам да, кая гына барсам да, берникадәр төртмәле ул сорауларны ишетәм. Психологларга йөриләр, бик күп танылган психологларның үзләренең гаиләләре юк, гаилә психологлары дип әйтәләр инде. Өйрәтәләр яшәргә дип әйтәләр, үзләренең тормышлары булмаса да дип инде. Һәм инде әлхәмдүлилләһ, мин хәзер инде дөресен әйткәндә моның белән кайвакыт бүлешергә дә куркам. Әлхәмдүлилләһ, инде безгә иптәшем белән өйләнешкәнебезгә 18 ел була, җәйгә Алла бирсә, 2 кыз үстерәбез. Кызларыбызга җәйгә менә 17 һәм 15 яшь була. Менә шундыйрак тормыш корып ятабыз, һәм дөресен әйткәндә, соңгы арада менә шул гаилә серләре белән бүлешегез әле, мәхәббәт темаларына инде сораулар бик нык еш килә. Яз булганга бәлки, яз җитә, мәхәббәт темасы актуаль. Ел барышында дип әйтәм инде, ел фасыллары алышыну белән бәйле, кешенең ихтыяҗы да төрле. Шын мәгънәсендә яз җитә, ихтыяҗ мәхәббәткә, мөнәсәбәтләргә, һәм инде андый сорауларны еш бирәләр. Мин инде сер дип, аны әллә нәрсә сер, әллә нәрсә эшләп ясап дөресен әйткәндә, мөнәсәбәтләр өстендә бик каты эшләп ятмыйбыз иптәшем белән. Сезнең өчен 2-2 4 кебек, ә безнең өчен ул бәлки ачыш та булырга мөмкин. Беренчедән, мөһимме психологларның үзләренең гаилә хәлләре яхшы булу, әллә ул профессионаллеккә берничек тә кагылмыймы? Булай үзебез өчен. Мин мәсәлән сезгә үз тәҗрибәмнән чыгып дип әйтәм, шуны әйтәсе килә. Мин дә кризислар кичерәм. Тормыш иптәшем белән төрле мөнәсәбәтләребезнең төрле моментлары була. Һәм мин аны ачыктан ачык мине караучыларга, мине тыңлаучыларга, минем чыгышларыма килүчеләргә әйтәм. Һәм менә шул вакытта, мин сез әйтәсез дә 2-2-4 кебек. Миндә мәгълүмат бар. Ләкин аны гаиләңә кертеп куллану практикада ул икенче адым. Һәм менә шунда башлана да инде берникадәр әйтәләр бит әле шишки. Димәк, менә шунда башлана да. Мин үземнең гаиләмдә менә шул белемемне гаиләмдә кулланам, һәм инде шушы гаиләдә кулланып тикшерәм, һәм инде эшли торган ысулларны, инструментларны дип әйтәм инде. Хәзер инде менә чыгышларымда бирәм. Шуның белән дә күп момент мин биргән мәгълүматның дип әйтәм инде. Күбесе эшли торган икән инде хәзер менә күп кеше аңлый. Практикада кулланылган димәк. Башка психологларның гаилә хәле нинди булуы мөһимме? Мөһим. Әлбәттә мөһим. Ничек мин шанып тормыйм, психолог шуңа карап киләләр. Гаиләсе мин аңа шанырга тиеш, үзе булдыра алмагач. Итексез итекчеләр булган бит инде ул кызлар. Тормышта бөтенләй бердә идеаль мөмкин. Барыбер өйрәтмәс кешеләрне үзе булдыра алмаган. Чөнки менә мин беләсезме, бик менә әгәр шундый сорау бар, сезнең бүгенге тормышыгызның үзгәрүендә кем мәсәлән, нәрсә мөһим роль уйнады дигән, Минем тормышымда Шалва Аманашвили мәктәбе бик зур роль уйнады. Ул инде аның дәресләре дип әйтәм зур роль уйнады. Мин үзем бик педагог кеше, мәктәптә эшләгән бик озак еллар. Мин башта аның гуманная педагогика дип әйтәм инде, аның дәресләрен укысам, соңрак мин аның белән шәхсән таныштым. Аның рыцари гуманной педагогики, Мәскәүдә мин аның укуларында булдым. Без аның белән хәзер инде әгәр дә ялгышмасам 98 инде. Без аның белән Мәскәүдә очраштык. Ул Чаллы шәһәренә килде. Менә Шалва Аманашвили, анарысын аның бар укучысы дип әйтәм инде. Шулай ук рыцарь гуманной педагогики Алексей Анатольевич Бабаянс. Менә шуның белән аралашу мине психологиягә алып кирип китте. Һәм нәрсә әйтергә телим мин менә бу фикерем белән, ул миңа әйтте, Илүзә, бар
теорияны белүчеләр, теоретиклар, теоретик психологлар, бар практик психологлар. Ул миңа әйтә, син практик психолог бул. Менә гаиләң белән практиканы күрсәт кешеләргә. Һәм шуның аша дөрес мөнәсәбәтләр алып баруны бир үзеңнең милләтеңә. Ул шул хәтле менә, әлхәмдүлилlah, горурлана минем белән, мин үземнең саф татар телемдә менә бу эшләрне алып барганмын. Сез күз алдына китермез, никадәр мин тәрҗемә эше белән шөгыльләнәм психология Без күз алдына китерәбез, без сезне бик аңлыйбыз. Илүзә, ул сиңа әйткән барысын да күрсәтергә кирәк. Авыр моментлар булганда да бөтенесен ачык итеп халыкка сөйләп күрсәтергә Тукта, кирәк. башлык әле шуннан. Кайчан инде сез җитлектегез менә шушы проблемаларны чыгарга? Әле күпме ел яшәгәндә кешеләр бит аны яшәргә тырыша. 18 ел эчендә кайчан башланды ул? Бәлки ул менә 10 ел элек мин менә шушы әйтергә кирәк, тормышымны үзгәртә торган кешеләр белән таныштым. Аманашвилилар белән, Алексей Анатольевич Бабаянцлар белән, әйме. Димәк, алар белән мин шәхсән танышуым аша дип әйтәм инде. Мин башладым практиканы. Әле ачылып дип Әле әйтәм шул инде. вакытта кызыксыну уятты. Или сез бу сферада эшлидегез инде? Мин шул сферага якын балалар һәм гаилә үзәгендә эшлидем. Һәм ул балалар һәм гаилә үзәгендә әти-әниләр өчен һәм балалар өчен нәкъ тәминә Шалва Аманашвилиның һәм Бабаянцның дәресләрен бирә башладылар. Менә шуннан кирип киттем мин. Без карагыз әле педагогикадан ерактан килеп, хәзер безнең темабызга әйләнеп кайтты әле кызлар. Бүген мәхәббәт турында сөйләшәбез. Федерик Бигведер инде күптәннән язган бестселлерында мәхәббәт 3 ел яши дип әйткән. Әмма аның белән белгечләр хәзер еш кына килешми. Алар менә аның кайсы стадиясе, кайсы өлешендә ул шулай булган. Я это ты, я син ул мин Бәлки ул дигән өлеш теоретик микән ул? булгандыр, ул бәлки практик булмагандыр ул кеше 3 ел гына. Бәлки ул үзе гаиләсендә 3 кенә ел яшәп, аннары аерылышкан. Әни әйтүче булмаган мәхәббәтне эзләмәгез. Гомер буе әни шулай ди. Яши мәхәббәт Шулай һәм димәдең. күпме яши мәхәббәт һәм гомерлек мәхәббәт булсын өчен нишләргә? Мәхәббәт безнең җаныбызда гомер буе бар. Бары тик аны ярату. Бары Ул тик бит җанда гына түгел, бит гомумән бөтен гомумән. галәмдә. Менә галәм Ул бит ул- һавада, ул бөтен җирдә. галәм бит ул җан. Әйе. Безнең җан турында гына сүз бармый. Гомумән Шуннан мәхәббәтнең корылган бөтен нәрсә. аның яше, озынлыгы Әйе, юк, ул юк, бар. ул просто- Ну, Әйбер халык гел. әйтсә, хак әйтә дип Хәзер- әйтәләр. Әгәр дә 3 ел яши дип әйткән, димәк, инде кризислар 3 елдан башлана дигән сүзме? Бары тик менә хәзер мин сезгә әйтәм, мәхәббәт ул гомумән бар әйбер. Аның озынлыгы да, весы да һәм башкалары да юк. Гомумән туганнан алып, гафу итегез, мәрхүм булганча хәтле мәхәббәт бар. Бары тик аның этаплары бар бит. Һәрбер Так. этапларында ул төрлечә күренә. Мәсәлән, сез таныштыгыз, беренче этап таныштык, симпатия. Бу егет белән кыз арасы турындагы Әйе. мәхәббәт Менә турында букетны- бар. Букетный период. Химия, Химия Менә, башланган. әгәр дә ялгышмасам, фенилэтиламин дигән баш Гормон миендә бүленеп гормон бүленеп чыга. Біз барыбыз да беләбез, теге бәхет гормоннары, дофамин, менә шулар турында, серотонин турында, әйме. Миңа ашаудап киләне. Фенилэтиламин дигәнен бик эз телгә алалар, чөнки ул эз вакытта гына баш миендә барлыкка килә торган гормоннарның берсе. Менә шуның белән танышу вакытында симпатия шулт кайнап алдык, әйме. Менә ул безнең танышу. Аннарысын инде китә гашыйк булу. Әйме, гашыйк булу без ел ярымга хәтле бара. Менә шул гашыйк булу барышында без кешене ача башлыйбыз. Һәм мәхәббәтнең башлана күз ачу дигән этабы. Сез күрәсезме? Берсе дә бит әле мәхәббәт югалды дип түгел. Бар һаман. Күз ачыла башлый ел ярымызга. Әйе. Ел ярымнан. Күз ачыла Аңа хәтле башлый. син йомык күз белән йөрисең. Анда Минем хәтта күзләр башка ахрысы, мин бер ай эчендә уже определяюда аралашмый да башым кеше Бер белән. ай мин бер көндә определять итә идем. Да, Күрешкәндә да. әйтәм, миңа туры килми бу егет. Юк, мин аны уже күрәм. Өч көндә уже. шул вакытта кемнең ничек инде табигате белән, ләкин бит берсендә дә әле мәхәббәт бетте дигән сүз түгел. Әйе. Менә күз ачылу. Ләкин менә шул күз ачыла да, әйме, кемнеңдер мәхәббәте көчәя, кемнеңдер мәхәббәте кризиска алып бара. Чөнки күз ачыла. Менә кризиска, аның да яшь вакыт аралыклары бар. Менә сез инде Венера Зөлфия беләсез, әйме, 3-5 ел арасында менә шушы
күз ачылу һәм конфликт дигән Гүзәл. килеп туа. Димәк, кеше гашыйк булганда, ел ярым Әйе. ул кешенең матур якларын гына күрәйме? Әлбәттә. Или үзен ышандыра, юк, ул әйбәт, ул аның менә бу ягы шулай әйбәт булса, ел ярым узгач, ул инде теләми аның Күз гел ачыла. батыр күз ачыла, тискәре якларын күрә башлый. Әлбәттә. Күрәгенә түгел, алар күпертелеп чыга башлый. Әйе. Бәлки бары тик Ниндидер тискәресен бизә генә. башлыйсың, ничек Менә биздерә. шул вакытта бит инде беренче кризислар һәм Айрылалар. беренче конфликтлар чыга да инде, әйме. Юк, ул миңа кирәк түгел. Менә консультацияләрдә, әйме, практикада күпме очратам аларны. Яшь ярым гына әле без, мәсәлән, бебе көтергә мөмкин хатына, әйме. Әйе. Юк, миңа кирәк түгел. Менә шушы 3-5 ел арасында күз ачылу һәм конфликт башлана. Әгәр дә менә шуны дөрес кенә әйтеп узабыз икән матур гына. Хәзер китәбез без сезнең белән хезмәттәшлеккә. Сотрудничество диләр аны. Димәк, ярар, булмады бу. Мин Ниндидер шушы максатны уртага куеп, Әйе. без бергәләшеп Ничек бар, эшлибез. менә ситуация Хезмәттәшлек. булды инде, хәзер булганнан эшлибез Әйе, менә мәсәлән, әйдәгез уйлыйк, яшь ел ярымда, нан соң безнең күз ачыла башлады, бебиләр туа башлый бит инде монда бер-бер Әйе. артлы. Әйме? Хәзер менә шунда кризис, конфликтлар башланды. Күз ачыла, конфликтлар. Әйе. Ләкин инде балалар әзрәк кенә аякка басты, теге 7 елга таба. Әйме, үзләрен карыйлар, ашый беләләр, әйтик инде бакчала, балалар бакчасына йөриләр, әйме. Мәхәббәт Димәк, эшли бездә без якынаябыз, безнең гомуми максатыбыз бар. Балаларны мәктәпкә илтергә кирәк. Менә мәсәлән, әйме, безнең башына хезмәттәшлек, сотрудничество. Ипләп кенә үсәбез. Тиеш башка выбор юк дигән Әйе. нәрсәгә Әйе, киләсез. бу һаман- балалар бар бит инде. Менә шул балаларга хезмәт Әйе, итәсез. бу һаман мәхәббәт турында бит. Уртак Һаман максат мәхәббәт бар, турында. уртак максат барлыкка Әйе. килде, уртак Ләкин хыяллар. бит кайбер кешеләр балалар өчен генә дип яши. Бунда инде бу очракта мәхәббәт бармы дигән сүз. Менә без инде андаймы, ул индивидуаль тагын. Менә әгәр дә аңа игътибар итсәк, әйме, бар инде 15 елдан соң балалар өчен генә дип яшәүчеләр, әйме, менә бу икенче мәсьәлә. Менә 5 әйтик 7 ел эчендә, әйтик инде менә бу кризис вакытында балалар Әйе. өчен яшәү моменты, әйме, монда шуна да сабыр итәргә кирәк. Чөнки хезмәттәшлеккә чыгабыз да, әйме? 5-7 ел. Ничек сабыр Биш, итәсез? Нә сөйләп җиде китәләр бер икесез ел. белән. Сабыр Кызы. итәсез. Сездә ничегрәк? Хезмәттәшлек. Менә Нәрсә балалар, сөйләрсез? мин гомумән беләсез нәрсә әйтердем кызлар. Менә мин искә төшерәм хәзер, ә без аның турында хәтта сөйләшеп тә утырдык. Безнең 2 бала рәттән булгач, син берсеннән соң икенчесенә юл итәргә өлгермисең әле. Теге башны күтәрергә өлгермисең, синең икенче бала туа, йокы туймаган, бөтенесе бергә. Хәзер мин инде аңлыйм, 7 ел безнең узды, 7 еллык кризис. Ну, кризис Әйе. 7 ел дип әйтәләр Әйе, бит инде. әйе, Кемдер аның белән килешми. Ул Кемдер һәрбер 7 еллык кешенең дигән сүз юк дип әйтә. табигате белән Әйе. бәйле. Шул ук вакытта балалар әзрәк үсә башлагач, әлбәттә йокың туя башлый. Син инде шул кадәр бөтенләй бер ачуыңны китерми башлый. Син инде Тынычланасың. син инде Рәткә керәсең. Гармония кабул бетерәсең. итәсең. Менә мин инде аңладым, монсы булай. Син инде бөтенесен аңлыйсың, әмма ул кадәр ачуың да килми. Баксаң, кемдер менә 7 ел кризис узгач, инде кабул итү үзеннән үзе барлыкка килә дип әйтә. Мин әлегә кадәр аңламадым. Шуңа күрә аңлатыгыз әле безгә чынлыкта ничек. Менә хәзер бит инде сез кризистан чыктыгыз, сезнең хезмәттәшлек башланды. Әйме? Әйе. Сез хезмәттәшлек вакытында берникадәр үзегезгә ирек бирәсез үсәргә. Мәсәлән, Венера, син аерым үсә башлыйсың, тормыш иптәшең үзең аерым үсә башлый. Менә сезнең үзегезгә вакыт күбәя. Шуның белән без үзебезне яратабыз. Безне яраткач бит инде янәшәдәге кеше дә бездә ярата башлый безне. Сез аңласагыз иде, менә мәхәббәт улаймы үзеңне яратудан башлана. Кайбер кешеләр әйтәләр бит, менә мин гомер буе аны яраттым. Мин аңа менә в служении, хезмәттә табындым. булдым. Аның өчен. Башымны идем, чәчемне белән идәнне генә себермәдем. Һәм ул мине ташлап китте мәгънәсе. Әлбәттә, ул әлбәттә Әлбәттә ташлап китә. Эш җитми кешегә Әйе, шуңа мәхәббәт. Менә Кызлар, каратам ул туктагыз әле кызлар. Барбыр мәхәббәт нәрсә генә дисәгез дә, ул барбыр ниндидер дәрәҗәдә үз-үзен курбан итү. Ниндидер, бәлки ул стадиядер, ниндидер. Хәзер- Әйтик, синең балаң туа икән, кайбер кеше әйтә, бала белән генә яшәмәгез, үзегезне яратыгыз. Но синең балаларың кичкенә икән, алай булырга мөмкин түгел. Син барбыр менә шул стадияда үзеңне курбан Мин итәсең. сезгә әйме, бәлки. шундый бик кызыклы мәгълүмат әйтәчәкмен, Әйе. әйме. Менә хәзер әйтеп китергә кирәк, аны мин гәрчә аны алдан әзерләмәдем дә, әйме. Безнең, әгәр дә сез игътибар итсәгез, әйме, безнең тормышыбыз матрешка уенчыгын хәтерләтә. Менә без бар. Безнең яна иң беренче адымда тормыш иптәшебез, аннары балаларыбыз, аннан әти-әниләребез, хезмәттәшләребез һәм башкалар. Мин сезнең балаларны үскәнне көтәм ахрысы. Менә Мин бит әле сезнең- кияүдә түгел. Сезнең әйме, тормышта матрешканың үзәгендә нәрсә? Мин. Үзең, әйе.
Аңлайсыз бит, әйме? Һәм менә сез әйтәсез бит әле, балаларыңа бихтибар итмә, мәсәлән. Ләкин менә игътибар итегез шуңа. Менә сезнең янәшәдәге, менә бу матрешкада кемнәр бар? Без аларны хөрмәтләсәк кенә, безнең матрешкабыз ширемий, бозылмый. Һәм без максатыбызга барабыз. Аңласак иде шуны. Минем менә беренче катламымда тормыш иптәшем тора. Әгәр дә мин тормыш иптәшемне кайгыртмыйм икән, мин Илүзә Әминова буларак үземне таба алмыйм. Чөнки мин балаларымны карыйм, әти-әниемне һәм хезмәттәшләремне, мәсәлән, Әгәр дә булмаса, мәсәлән, мин кәүдә түгел. Әйе, менә синең бу очракта менә бу катламнарыңда кемнәр бар? Менә шуларны туганнар, хөрмәтләү, дуслар, менә шуларны әти, ярату, әти. менә аларны ярату, хөрмәтләү аша син Гүзәлия буларак Үзеңне Ашыласың инде. үзеңне табасың. Менә мондай мәгълүмат бар. Менә кайда да Шул мәхәббәт, кадәр кызык, карагыз әле кызлар. кайда да мәхәббәт кызлар. Менә без сотрудничествога дип әйтәм инде, хезмәттәшлеккә җиттек. Әйе. Хезмәттәшлектән соң килә дуслык. Формулаша башлый дуслык. Һәм без әйме истинная любовь дип әйтәләр, чын мәхәббәткә дуслар 15 елда, бергә торуның 15 елында гына чыгабыз. Менә анда, Без әлегә студентлар. Әйе, сез аны Дәк, Зөлфия ханым, рәхмәт итегез. Менә хәзер Сезнең чыгыш. Уздык, дуслык, хезмәттәшлек, дуслык. Күпме кризис булды сезнең, Зөлфия? төрле ачыла диләр. Булдымы Бездә дә күз менә ачыла, үзе- Венера, күз ачыла. И син шаккатып бер көндә син, каралы минем янымда нинди кеше икән бит. Каралы мин аны шулай белмәгәнмен. Аны аңлатып булмый. Бу яхшы яктанмы? Аны яхшы яктан. Аны сүз белән аңлатып булмый. Ул кадерләүнең ниндидер яңа баскычына менәсең, кешене кадерләүнең. Туктале, тагын идеалләштерәсең. Ә Туктале, менә без 26 ел килгән яшәдек, 25 булды. кризислар турында әйтәм. Кризислар булгалы, әлбәттә, бу аларны узарга гына кирәк. Менә күз йомып, чытырдатып, кулга кул ябышып, менә булай итеп узарга кирәк, тоннель, кара тоннель аша барган кебек, менә узасың да нара Түзергә. Тагын яктылыкка чыгасың. Яңа нигә? Шулай бит. Түзергә түгел сөйләшергә. Сөйләшергә. Сөйләшү Түзәргә дә инде. Әйе, Түзәргә дә әлбәттә. бәлки. Менә беләсезме, Зөлфия нинди теге чытыртап ябышып дип Әйе. әйтә бит әле, әйме? Әйе. Менә көннәрдән бер көне мин үзем өчен хәл иттем. Иптәшемә дә, Ниязыма да әйтәм инде. Алтыным, мин үзем өчен хәл иттем. Мин синең белән 95-кә хәтле яшим. Нәрсә дип әйтсәң дә, нәрсә эшләсәң дә, әрләсәң дә, сөйләнсәң дә, зорлансаң да, мине итеп сүксәң дә, берәр кая җибәрмәсәң дә, менә та-та-та-та. Мин барыбер синең белән 95-кә хәтле яшим. Мин сине сайладым. Син миңа кирәк. Мин сине яратам. Телисеңме, моны теләмисеңме? Ә менә синең яктан ничек була? Мин җавап бирә алмыйм. Дөрес. Ләкин менә беләсез, Үзең өчен синең генә җавап яктан бирә ничек җавап бирәсең, мин әйтәм, әйтә алмыйм. Әйе. Ә бер яклы озак бара аламы ул шулай? Ә менә бит Түзергә беләсезме, мөмкин. Венера, иратка әгәр дә мин сине яратам, минем синең белән сайладым. барасы килә, минем сине сайладым дисең икән, әйме? Ул менә шундый. Канатланып. Син мине сайладың, мин шул теге Юк, бөтен ираттагын алай түгел, малай. Төрлесе бар. Төрлесе Юк, алай бардыр булмый. бәлки, ләкин Все, бу инде булды, бу минеке. Дәк, кая башка хатын-кызлар? Дип утыручылары да бардыр әле. Төрлесе Юк бар, инде, әгәр төрлесе бар. анда әз генә, мин әлбәттә инде монда берникадәр артистлыкны кушамаймы, ләкин мәгънәсе шул. Без иратыбыз белән яныбызда менә Зөлфия әйтте бит әле. Бу белән мин бу кеше белән яшим, хөрмәт артты, кадерләү артты дип. Кайбер иратның бит эгосы уяна, теге мин-минлеге барлыкка килә. Аның да Үсеп бит китеп теге. Гүзәлия. Андый чакларда булгалады. Әгәр дә менә мондай кызык әйбер бар. Әгәр дә без менә мин сезгә әйттем, мин сине сайладым фәлән төгән. Менә шу мин сине сайладым, син минем мәхәббәтем, гомерлек дигән әйбер, әйме, баш ию мискенләнү белән бар икән, иратның эгосы уяна. Ә мин әйтәм икән, мин сине сайладым, син минеке, мин сине яратам, ләкин Мин горур. әгәр дә син мине сайламыйсың икән, мин төшеп калганнардан түгел. Менә шуны сизәргә тиеш ул. Син Әйе, мин әлбәттә, мин кызларга да әйтәм, сез бер кайчан да ялынмагыз. Әйе. Сез аңа әйт түгел. Мәсәлән, бар бит инде хыянат темалары, авыр темалары, әйме? Әйе. Мәхәббәт булгач Көнләшү инде темалары. хыянаты да китә, көнләшү темалары. Берникадәр ират тарафыннан дип әйтәм инде, басымда яшәгән хатын-кызларда. Сез әйтәм, күрсәтегез үзегезнең бәягезне.
эго белән борын күтәрү белән түгел, кыйммәтегезне. Бәяне күтәрер өчен үзеңне яратырга кирәк. Шынсызланмый, бик күп кеше бит инде һаман шул бер укында яши дип әйтим инде. Мөнәсәбәтләр үзләрен яратырга өйрәнә алмыйлар, потому что элек-электән безгә заложено дип әйтик русча әйткәндә. Әтиәниләр безгә түс ярар дип тор, башыңны иеп тор, индәшмә, ярар ди, синең может үзеңдә гаептер диләр бездә. Бер кайчан да безне үзебезне яклап, саклап әйткәннәр юк. Каралы кызым может шулайдыр дип элек-электән аларны да шулай өйрәткәннәр, безне дә шулай өйрәтәләр. Без шул нәрсәдән чыгып киләбез менә яңа. Әгәр дә сез менә игътибар итсәгез, без бит инде периодлар тормышның, җәмгыятьнең ничек итеп үскәнен күрәсез, һәм безнең берникадәр үзгәрешләр бар. Мәсәлән, безнең әти-әниләребез яшәде модель копирования дип атала инде ул. Копияләштерү модели белән. Минем әнием башын иеп яшәгән, миндә шулай. Мәсәлән, менә шулай. Һәм инде аны 80нче еллардан дип әйтәләр, чынлыкта исә ул 90нчы еллардан башланды бу тенденция һәм үзгәреш чоры дип әйтәм инде. Энергия ягыннан да шулай, психологик яктан да шулай. Кеше хәзер модель копирования белән яшәми, ул хәзер сайлый. Мәсәлән, анда әйтергә кирәк, бер никадәр өлеше бар модель копирования, копияләү дип әйтәм инде моделенең. Димәк, менә бу гаилә шундый матур яши, мин моннан шушыны алам. Моннан моны алам. Һәм үзенекен формалаштыра мөнәсәбәтләрен. Мин аны ни өчен генә әйтәм? Без гаиләдә менә 7 бала, 7 балабызның гаиләләре төрле-төрле. Һәм миңа әним әйтә, син каян шундый? Вот каян син шундый? Ничек син шулай сөйләшәсең? Минем абыйларым да әйтә инде, җайлап-майлап бетердең син иптәшеңне дип. Минем үземнең абыйларым инде бик тә. Шунлыкта исә минем әтиемнән ул. Әтием мине бик шундый тәмле телле, хәйләкәр әйме. Һәм мин аны җайлап кына тормыш иптәшемә таба кулланам. Ләкин минем абыйларым, мин 7нче бала әйме. Минем абыйларым 7нче бала. Мин 7нче бала гаиләдә. Төпчек. Иң олы абыйыма менә 59 яшь тула. Иң зурысына. Менә алар әти-әниләре менә гүзәли әйтмәшләй, әти-әниләренең тәрбиясен ныграк сеңдергәннәр. Һәм копия аларда. Гаилә әти-әни моделе копиясында дип әйтәм. Мин үзем 1 яшькә зуррак апам бар. Без гомумән икенчерәк, чөнки без бу яккарак чыктык. Күршеләрне кем әллә? Әним әйтә инде, сиңа дия, бездә бит инде шундый сөйләм бар әйме. Оятка дигән сүз инде әйме. Күәс камыры дигән сүзләр бар әйме. Сиңа оятка әзрәк калган дип әйтә ул миңа. Менә беренче балаларга күбрәк булган әткәйенки ясаган оятка инде. Миңа әзрәк калган. Шуңа күрә мин тагы әзрәк камырның составы үзгәргән. Шулай дип чагыштыру. Гомумән кризиссыз гына яшәргән кешеләр бар микән? Ул булырга мөмкин. Ул безнең бар бит кешеләр, без бер кайчан да әрләшмибез. Менә ишеткәнегез бардыр, кайбер кешеләрне барыбер. Олы яшьтә әйтәләр шулай. Яшьрәкләр дә бар. Мин уйлыйм, ничек инде сез бер кайчан, ничектер ышаныч кими булырга мөмкинме бу хәл? Һәм кризис белән очрашкан кешеләр әйтик башланды. Менә кризиска без монда җиңел генә әйтәбез, без чыктык ул кризистан дип. Менә кризис башланды. Әйтик, мәсәлән, ире бәйләнә башлый хатынна. Менә тегесе дә булай эшләми, монысы да булай эшләми. Хатын кызларның бергә бик озак яшәгәннән соң. Аның әйтергә хәле дә юк. Менә сөйләшергә ул аның белән узышмый, аңа үзенә бәйләнми. Аның сөйләшергә хәтта хәле дә юк, чөнки ул гадел түгел. Ник бәйләнергә бит инде? Барысы да яхшы кебек бит. Нәрсә эшләргә кирәк андый ситуациядә? Гомумән, әгәр дә кеше хәзер менә бу кризис мәсьәләсен әйтәбез. Иң беренче кризис ул үсеш. Менә сез бардыгызмы? Кризис юк димәк. Кризис юк, үсеш юк дигән сүз. Кризиссыз гаилә бар. Хәзер мин аны әйтәчәкмен ул мисалында. Бара гаилә матур гына, трин-трин яшәп, әйме? Шалт кемгәдер нәрсәдер ошамый башлады. Сәнәгатьсезлек, әйме ситуация, әйме кризис. Әгәр дә без менә хәзер сөйләшеп шушы кризистан чыгабыз икән, без хоп бер баскыч үстек. Әгәр дә без аннан сөйләшмибез икән, авызны ябып кына калдык икән, ул тагы да көчлерәк итеп килеп чыга. Сезнең җыелып бара эшкә. Әлбәттә, менә мәсәлән, бәреп чыга. Гади генә хатыны ашарга пешерми. Ир әйтә, син пешерәсеңме, юкмы? Бер әйтте. Икенчесендә кызды. Өченчесендә җиттеме сиңа юкмы, ашарга пешерәсеңме, юкмы? Мәсәлән, күрәсезме, тавыш амплитудасы, амплитудасы дип әйтәм, көче арта. Һәм бер көнне берникадәр алда күтәрергә мөмкин. Андый бар. Ашарга әзерләмәгән хатын-кызлар бар. Бер эшләмәенчә диванда гына яткан иратлар бар. Бар инде. Һәм хатыны бер көн әйтә, әгәр дә син тагын бер булай ятасың икән, бер хәрәкәтләнмичә инде, әйме? Мин китәм. Бер әйтте.
2 әйтте, Аха. 3 әйтте, 3 4-нчесендә мәсәлән китте. Китте. Булай Әйе. әйтәм Аха. инде, әйме? Әйе. Менә барыбер кризис, әгәр дә сөйләшеп һәм диваннан арт ягын күтәрсә, булай әйтәм инде. Гади баналь мисаллар китерәм, аңларсыз дип ышанам инде. Арт ягын диваннан күтәрә икән, димәк тың үстек дигән сүз. Икенче көнне шул бер әйтик инде күйдіріп булса да йомырка тәбәсе пешердек икән, үстек дигән сүз. Гади күрсәтәм, ләкин шушылай Шуны кризис әйтәсем үсеш килә, белән бара. менә хәзер бит инде менә интернет шелтәрләрендә бик күп видеолар чыга, шушы психология, хатын-кыз Әйе. белән ир-ат арасында булган мөнәсәбәт турында. Менә анда хатын-кызлар үз фикерләрен әйтәләр. Әгәр дә мәсәлән әйтәсең, бездә бит инде заложено материнство, әни буласы килә, Әйе. һәм анда ир-ат кешене өйрәтәсе килә. И алар әйтәләр, нишләп ул уже олы кеше, зур кеше, уже теге ниндидер личность булып сформироваться иткән кеше, нәрсәгә без аны теге мәсәлән үзгәртергә итәбез, теге энергияны шуңа тырышабыз. Әгәр дә ул аерым яшәсә, теге бер гаиләдә инде только Әйе. үзең развиваться итеп, ул үзе развиваться итеп, мәсәлән, даже теге эшеп йөри торган ирләр бар бит инде, эшеп йөри торган хатын-кызлар бар бит инде. Менә шуларны коткарам дип йөргән хатын-кызлар бар. Аннары кайсыдыр өлештә алар бер фикергә киләләр. Нәрсәгә кирәк соң әле бу миңа? Нишләп мин аны үзем кайгыртырга тиеш дип, бу Карап ситуацияны җибәрәләр. Әйе. Гомер инде узып киткән. Гомер узып киткән, ләкин алар развиваться итеп, теге хотя шул ир белән кала ул, Әйе. ләкин үзе өчен яши башлый, и тормыштан ям Бүтән ала дөньяга башлый. чыга. Коткаручылар буенча әйтәсем килгәне, менә ул очракта ничек алар дөрес эшлиләрме, или все-таки менә сөйләшеп, һаман сайын сөйләшеп Сөйләшергә кирәк үзәлия. сөйләшергә Файдасы кирәк, ләкин булмаса, файдасы һаман булмаса дип сөйләшеп, әйтәм мин. Берсе сөйләшә, ә берсенә барсы да Әйе, яхшы. әйе. Калдырып китәбез. Кызганыч, ләкин калдырып калдырып китәбез бу мөнәсәбәтләрне. китәргә. Мәсәлән, мин Әлбәттә. сезгә бер генә мисал әйтәм. Ирем ишә кул күтәрә Илүзә. Нәрсә эшләргә? Мин аны айнытам, медиклар чакыртам, системалар куям, фләндәм Әйе, түгәндә. Менә социальный Да. жертва, курбан ролендә дип Әйе. әйтәм инде. Мин аннан сорыйм, сезгә моннан нинди файда? Нигә ул сезгә? Ну менә кеше кырында, кеше кырында бит инде ни? Кыен. Ул митинг Балаларга яшәй да алмый. мин яшәй алмый Миннән и так башка далее. үлә ул. Әйе. Әйе. Менә әгәр дә ул аны шулай сайлаган икән, Үзе. ул аның сайлау ул, аның сайлауы дип әйтәм инде. Менә хә Гүзәлиянең соравына дип әйтәм инде килеп. Әгәр дә менә без сөйләшәбез икән, әгәр дә безнең тормыш иптәше, иребез, хатыныбыз үсәргә теләми икән, без аны калдырырга мәҗбүр булабыз. 3 тапкыр әйтергә кирәк дип бит. Әйтәбез инде, Yok, тапкыр bütün сөйләшәбез. Üç калдырырга тапкыр бөтенләй әйткәннән соң китәргәме? үзгәргән бер Или Шул шул кеше белән шул тормыш итәсең, ләкин үзең алга таба барасың, ул үз тормышы белән Үсәсе килми аның. үсәсе килми, но бер әйбердә каласың, или бөтенләй аерышырга Без бит менә Кызлар анда да кыюлык карарга кирәк бит кирәк. моңа, Әйе, кыюлык. безгә бит карарга кирәк Гүзәлия. Менә миңа кай вакыт әйтәр, Илүзә сиңа нык рәхәттер консультациягә киләсең дә, бер теманы сиңа сөйләләр, по шаблону шуны гына сөйләсең дә кайтарып җибәрәсең. Юк. Юк. Менә мин хәзер белмим дә консультацияләремнең шутын дип әйтәм инде, сонын читен кырыен әйме. Һәр бер кеше индивидуаль Гүзәлия. Менә кемдер килә әйтәсең, ой матуркай. Алга таба тормышыгызны менә гомумән. Әгәр дә үзгәрешләр телисез икән, икегез бергә парлы консультациягә килеп карагыз. Әйме? Менә анда бөтен әйбер дә ачыла. Һәм хәтта беләсезме, шундый бар консультациядә ират әйтә. Миңа Илүзә кирәк түгел. Миңа менә булар бөтен әйбер гомумән кирәк түгел. Барсы да тәртип, аңа. Барсы да тәртип, аңа нормально. гомумән аңа нормально. Анда берәр сәгатьтә елап утыралармы? Юк, ул еламый, ул әйтә, менә хатыныма ошамый нәрсәдер, менә Нәрсә Әйе, җитми, әйе, һаман җитми. хатын-кызлар нәрсәдер җитми, һаман нәрсәдер кирәк. Аздылар Әле ул хатын-кызлар дияргә Аздылар, мөмкин. әйе. Хәзер менә элек Тыныч кына өйдә утырып, ашарга пешереп, балаларын карап утырмыйлар. Юк, аларга каядыр кирәк һаман. түшәме бар, ашар Әйе. ризыгы бар, җитми инде менә. Менә дип. Менә Беләсезме? иптәш кызым минем кичә шулай ук сөйләп Баз утырды. тулы бәрәңгең бар, нәрсә җитмәсә дигән кебек. Менә минем дә развиваться итәсе килә ди, дальше барасы килә ди. Сөйгән ярым ди, һаман шул бер урында аңа комфортно, Китә. эше буенча да кайгырмый ул, өйдәге бер нәрсә буенча да кузгатасы килми. Миңа син килгәнче тыныч дип әйтә ди. Ha. Менә моның һаман кузгатып җибәрәсе килә. Нигә Бәлки сезне сөйләшеп кузгатып кара. җибәрәсез? Әйе, сөйләшегез сез аны. Менә булай гына мин сезгә әйтәм, мисал өчен генә. Менә сөйләшкән вакытта да без бит иратларыбыз белән менә була бит әле шундый расположен к разговору. Әйе. Сез бит алай андый вакытны көтеп тормай хатын-кыз. Нәңә бүген кирәк. Хәзер үк. Әйдә сөйләшәбез. Менә хәзер үк. Иратка әйдә сөйләшергә Башта шамалы дия башлый. Башысы Әйе. Әгәр иратка Миңа эшкә барырга кирәк булырга мөмкин. анда бит әле сез беләсезме, иратка әгәр дә менә килеп, әйдә бүген сөйләшик әле дисең икән, бетте анда.
Ступор. Әйе. Эй башымы катырма фәлән дигән. Андый моментны түгел, кызлар, бездә әйтнә сыгылмалылык дигән әйбер бар. Ошап утырабыз матур гына гөрләшеп кичке аш Сиземләү вакытында, кирәк, әйме. кайсы вакыт. Шунда әйтәбез алтыны. Карәле менә шундый искиткеч тренинг бар егетләр өчен, иратлар өчен. Хатын-кызлар хатыннар белән бергә бара кирәк. Шундый искиткеч тренер. Иде бергә барыйк әле. Мин бит авырты Бар, түгел, мин үзең бит бар. псих түгел дия башлыйлар. Үзең алар. бар, миңа кирәк түгел дип Аңа Да. хәтле без ул кеше турында, тренер турында әйтәбез, нинди результатларга алып чыккан. Карәле теге дә барган, бу да барган. Без аны. Син бер кайда бармыйсың, диванда ятуың белән бер синнән файда да юк. Без бит претензиядан башлыйбыз кызлар. Талашкан вакытта түгел, шул ук әйберне, димәк, шул ук Әлбәттә. фикерне ничек син аны җиткерәсең? Шуннан тора, шулай Әлбәттә. бит. Хәтта минем кызлар ишеткәнем бар. Әгәр дә ниндидер кризис була икән өйдә, синең әйтәсе сүзең бар, менә була бит, әйтә алмый йөрисең, менә шундый әйтер сүзең бар. Өйдә сөйләшергә кирәк түгел, бигрәк тә балалар янында. Өйдә, чөнки ул инде менә ул стеналар, анда син әрләшсәң, оннан чыгырга авыр. Гадәттә көндез әйтик, көндезге ашка каядыр барасың. Әйе. Кеше янда кешеләр бик начар сөйләшмиләр, бер кеше дә инде үзен һәр кеше үзен Матур ничек тота. тә булса матур тота. Һәм матур җиргә барып, кахва булса да алып, чәй алып, мәсәлән, үзеңнең фикереңне җиткерәсең. Андый җирдә син теге эшләгән арада гына ул ярар, мин икенче якка чыгып китә алмый бит кеше утырган вакытта. Минем шундый фикердә ишеткәнем бар, хәтта Дөрес. шундый инструментлар бар дигән. Дөрес фикер. Минем ишеткәнем бар. Менә үзеңнең претензияңны белдергәндә, син үзеңнең хисләрең турында Дөрес. сөйләргә тиеш. Әйтергә тиеш түгел, син нишләп соң син шундый, ник ятасың син? Мин менә эшләп йөрим, эштә эшләп йөрим. Ә син диванда ятасың, ни сыра эчеп дип. Дөрес. Әйтү түгел, ә менә матурым, менә миңа рәхәт түгел. Менә мин моны шулай сизәм. Менә шулай булганда миңа шундый күңелсез. Искиткеч. Мин инде ардым. Мин менә сәламәтлегем дә җитми минем. Гел үзең турында әйтергә кирәк. Ә сул ягыңда синең пычак. Шул ук сүзләрне әйтә башлаганда, шулай ук минем укыганым бар. Башта менә үзеңнең начар хисләреңне түгел, ә яхшы хисләреңне әйтергә кирәк. Чөнки син минем өчен кадерле кеше. Әйе. Мин синең белән яратып яшим, анда сине белән сайладым балалар, мин дип. сине Әйе. сайладым. Ну бит ачу килгән вакытта Гаилә, ул сүзләр килгән. гаилә башлаганчы, гаилә тудырганчы дип әйтәбез инде, әйме. Без иң беренче эшләргә урнашабыз. Менә институт битердек, яки менә шул институтта дип әйтик, институтны Әйе. битердек, эшкә Эшкә урнаштык. керәбез, аха. Хәзер бит без нәйме, менә хәтта хезмәткәрләр белән, клиентлар белән сөйләшергә дә өйрәтәләр. Нигә шул өйрәтүне без гаиләгә дә кертмибез соң? Без бит Әйе. хезмәткәрләр белән, клиентлар белән бик матур сөйләшәбез. Хәтта мәктәптә дә укырга кирәк анда. Әйе, хәзер бит мәктәптә дә Кешеләр симведение белән дигән чыгаралашу. фән керттеләр, гаиләгә кереш фәне, әйме. Балаларның 10-11 класс укучыларына, әйме. Дәүләт инде моның буенча шулай ук кызыксына. Ләкин нәрсә әйтмәкче булам? Менә сез бит килгән хезмәткәрләрегез белән дип әйтәм, әйме. Матур гына сөйләшәсез, аларның претензияларына сез кабынып китмәйсез. Миңа бу авыр ишетелде. Менә мин хисләре, мин сообщениялар аша сөйләшәсез, талашып сугышып ятмыйсыз. Өйдә без, әйме, ярабыз инде. Гәрчә өйдәге кешебез белән без 95-кә хәтле барабыз. Хезмәттәшләребез белән 95 көндә булмаска мөмкин без. Менә шул момент бар. Хәзер менә конфликт әйттек без. Конфликт, кризис ул үстерә. Бер нинди кризиссыз гына яшәгән гаиләләр турында әйтәм, әйме. Бер нинди кризиссыз һәм конфликтсыз гына яшәгән берни кадәр дип әйтәм инде, практикада да минем кешеләр бар, әйме. Алар табигатьләр белән шундый тыныч, шундай инертный дип әйтәм инде, әйме. Нинди булганына канәгать булып кыштыр-кыштыр гына яшәп Яисә баручылар. яхшы яшерә беләләр. Менә шуңа алып барам. Бәлки берәй бер Алар- көтмиләр алар. Берәй Ул бер- кешедән. Алар эшләре белән яналар. Яналар. Алар әйтәләр, иллюзия, Шулай кызыгып үләм. Әстәгъфирулла, инде, әйме. Кызыгам, янып торасыз, сөйләшәсез, теләгән Ага, җирегезгә яшермәйсез. йөрисез. Без менә шулай тыныч кына, менә иптәшем, менә Сүз дә күндәм. әйтә алмыйчы. Алар шулай туры килгәннәр бер-берсенә бары тик. Менә ире килгән аның менә кыштыр-кыштыр яшәүче. Һәм хатыны килгән. Һәм алар кыштыр-кыштыр икәү Идиллия. ипләп кенә идиллия. Ләкин аларның эчендә канәгатьлек дигән сүз түгел. Менә карагыз әле. Менә Павел Воля белән Ләйсән Үтәшева бар име? И Павел Воля әйткәне бар шулай әңгәмәдә. Мы с женой ни разу не ссорились дигән сүзе бар. Ышанасыңмы? Белмим мин менә. Юктыр дип Мин уйлыйм. мәсәлән улай бергә. Кызлар. Юк, Без нәрсә дип ссорились уйлыйм. дигән
әйбернең дә бит Зөлфия төрле форматы бар. Может, алар тарткалаша. Менә мин дә тормыш иптәшем белән Димәк, ул талашмыйм. гел хатынның җаеннан килеп тора, бәлки шулайдыр, бәлки ул бөтен теләкләрен чынга ашыра. Кемдер бу очракта һәр вакытта компромисска барырга мөмкин. Гомумән бит психологлар хәзер компромисс дигән сүзне яратмыйлар. Чөнки компромисс ул бер кешенең авыруына китерергә мөмкин. Бер кеше аңа, икенче кеше инде аңлады. Мин ничек телим шулай яши алам, ә ул миңа гел юл куярга тиеш. Юк, кайбер талашулар менә сүзгә килү вакытларында яшь белән яшь барган саен син аңлый башлыйсың, менә бусы шуп, моны мин талашырга кертмәй. Ә ул синең сөйгән ярың, синең сөйгән ярың уйларга мөрт, без талаштык дип. Ә син уйлыйсың, нидә легкий нәрсәдер булды? Ну мин аны исемдә килмәде дип. Менә 25 ел узган җәмәгать, менә бер 3 еллап без талар белән вообще талашкан юк. И без бер нәрсә яшермибез. Ничәнче елда бу? Ничәнче ел булды? Димәк 23-22 ел яшәгәннән соң. 22 ел яшәгәннән соң иптәшләр. Карале, хәтта Венера бер көн килеп җитте шундый бер көн, мин йөрим күңелсез. И мин тик торганда тәлгатькә бәйләнеп алдым. Просто үзем булмаган әйбердән нәрсәдер кызып, менә син шулай менә юл мен карап торда булам әйтәм. Шутка. Просто миңа күңелсез булып алды. Мин просто бәйләнеп вот такой. Әле ул бит шундый күңелсез. Хатын күрд нәрсә булды соң менә тик торганда нәрсә. Мин тәлгат просто менә шулай иттем. Гафу ит, пожалуйста. Кызык өчен. Юк, була. Шуннан да менә мин дә бер көнне тормыш иптәшем язам. Минем әтисе талашасы килә. Чөнки мин ачуым, ниндидер бер әйбергә ачуым килде. Без бит инде чыннан да бер-беребезгә теләкләребезне әйтәбез, фикерләребезне әйтәбез, йомшак кына әйтәбез. Талашу дигән әйбернең дә әйттем дә әлеге стадиясы. Павел Воля өчен может талашу ул тәрелтәлинкә ватудыр. Тарткалашып алуны алар талашуга санамыйлар, менә гүзәл әйтмәшләр. Без дә иптәшем белән шулай тарткалашуларыбыз була, ләкин менә вау, испанский юл инде. Шуннан мин әйтәм, әти минем талашасы килә. Ул яза миңа. Минем әлегә вакытым юк. Хәзер минем ди җыелыш. Әйдә соңрак шалтыратам. Графикны карыйм. Графика талашу. Соңрак ди шалтыратам. Ул шалтырата минем не клёсы килә. Шуннан нәрсә буенча? Менә әйтәм, шулай бит бер сорау буенча инде, ул машина тәгәрмәче алмаштыру буенча инде, кызып әңгәмә курып алдык, ләкин ул бит инде талашу түгел, чынлыкта исә. Ләкин менә хатын кызларның ачуларын китерәсез хәзер. Идеаль тормышларыгыз белән тормыш идеаль түгел. Тормышта төрле хәлләр була, әлбәттә авыр хәлләр дә булырга мөмкин. Кризис бит әле кычкырып сөйләшү генә түгел, һәм хәтта тарелка гына да түгел. Венера андый тормышка килеп җитәр өчен, беләсезме, күпме узарга кирәк? Бер тоз ясы ашарга. Әйе, чын Зөлфия, чын шулай. Менә гаилә кризисы булды, димәк. Гаилә кризисына, димәк, җителгән. Бәлки әле кризисның барлыгын да белмәскә мөмкиннәр кешеләр, чөнки мәхәббәт сүзен еш кына бутыйлар бит, слияние дип әйтәләр. Зависимость, бәйлелеккә әйләнергә мөмкин. Я булмаса шундый привычка, ниндидер гадәт кебек. Ничек аларны бутамаска? Ничек шушы мәхәббәт бит әле ул сыйфаты яхшы булырга тиеш. Ничек шушы кармакка эләкмәскә, ничек бу юлга басмаска? Галимнәребез аны билгели менә бу 3 төберен дип әйтәм инде. Мәхәббәт ул ашык булу һәм шушыны саклау дип әйтә инде. Икенчесе мәхәббәт ул гадәт, димәк, үзенең ашаган кеше белән гел кырында булырга теләү. Һәм өченчесе мәхәббәт ул бәйлелек, аннан башка яши алмау. Менә аңа табыну дигән мәгънәдә. Бу норма, димәк. Шуңа да галимнәребез әйтә, кем кайсысын сайлый? Һәм ул анда бәхетле була икән дие, бәхетле икән ул анда яшәсен шәле. Менә әйтәләр түгел. Безгә һәр вакыт әйтәләр, бәйлелек, синең бәйле булырга тиеш түгел дип хәзер. Менә анда без менә кызлар беләсезме, шундый зур тема алдык бүген, әйме? Без әлегә айсбергның башын гына капшап карыйбыз бераз гына. Мәхәббәтнең этаплары да бар, мәхәббәтнең төрләре дә бар бит. Мәсәлән, ул куллану түре. Мәхәббәт ул потребительская любовь диләр. Бер-береңне куллану. Бар мәхәббәт, рациональ мәхәббәт. Бар мәхәббәт, дәртле, страсть. Страсть, любовь. Рациональ мәхәббәт менә шул. Менә бит аның төрләре дә күпме. Ул төрләреме стадиямы ул? Монда төр. Мәсәлән, гаилә төзелергә мөмкин страсть, любовь. Дәртле мәхәббәт белән төзелергә мөмкин. Мәхәббәт төзелергә мөмкин, менә мин әйткән беренче куллану.
Менә файдалы. Әйе, Миңа бер-береңә. файдалы, сиңа файдалы. Әйе. Мәсәлән, аңлы рәвештә кияүгә Элек чыгула. шулай яшәгәннәр дә бит кызлар, туктагыз әле. Безнең Биләгәндә әбиләребез шулай. яшәгән. Әйе. Анда бакча, нидә, колхозда эшләргә кирәк булган, кырларда эшләргә, хатын-кызга авыр булган һәм алар Менә- шулай гомер буе Әйе, яшәгәннәр. анда дуслык, мәхәббәт, алар сызык аша. Әйе. Хәтта әйме шундый кызык бер формасы бар әле аның, әйме. Спарга мәхәббәт дигән бар. Нәрсә ул? Спарга мәхәббәт, ул менә бик тә бәйле мөнәсәбәтләр турында сүз бара инде, әйме. Менә мин аңа табынып кына яшәйм Аерылсак дигән. үләбез. Әйе, астагфирулла, әйе, шулай, шундый да бар. Шуңа күрә мәхәббәтнең төрләре. Менә без бүген сезнең белән әгәр дә сөйләшәбез икән, мәхәббәт, гашыйк булу турында. Без аны бик күп сөйли алабыз. Беренче мәхәббәт турында, менә нәкъ менә шул эндорфиннар, дофаминнар турында, менә шунда сөйләшә алабыз. Мәсәлән, хезмәттәшлек мәхәббәт бар. Менә мин аны инде бөтен җирдә дә сөйләдем бу әйберне. Мин кияүгә чыктым, иптәшем, тормыш иптәшем яхшы булган өчен. Үлеп, гашыйк булу дигән түгел, менә таныштык, симпатия яхшы гаиләдән, яхшы егет, әйме, аның миңа карата мөнәсәбәте яхшы, һәм менә балалар бер-бер артлы туда, һәм көннәрдән бер көнне миңа иптәшем әйтә, ниһаять син мине яратасың. Әйе, Сезгә. белде ул аны. Бу сер Балакай. түгел ие. Ул шул Түзгән. хәтле, шул хәтле яхшы. Юк бит ул, әгәр дә мин аңа үлеп гашыйк булып чыкмадым дигәчтен дә мин аны хөрмәт итмим, яратмыйм дигән сүз түгел. Миндә менә сезнең кебек фикердә. Хөрмәтем Миндә шундый зур отношениегә иде. карый. Әйе, аңа Дөресме, хөрмәтем. хатын-кыз яратмыйча да вакыт узгач ярата башларга Әлбәттә. мөмкин. Ә ират сөймәсә, ул гомер буе сөймәскә мөмкин. Иратта дигән бары сөйлем бер бар. химия Аларга ярату кирәк. Иратта химия булырга тиеш. Илюзия, хәзерге вакытта социаль челтәрләрдә, гомумән дөньяда шундый бер тренд дип әйтергә кирәк бара, бөтен кеше идеаль тормышын күрсәтергә тырыша. Һәм менә бу тышкы ялтыравык әлбәттә эчтән еш кына калтырый. Икенче кешеләр шушы идеаль тормышны күреп, тагы да киеренкелек артырга мөмкин гаиләдә, менә тегеләрнең булай, бездә бер юк дип уйларга мөмкин, шулай бит, һәм тагы да үсергә мөмкин. Менә хәзерге вакытта кризиска якынлашкан һәм аны аңлап алган, инде шишергә, нәрсә эшләргә кирәк дигән кешеләргә нинди теләкләр әйтер идегез? Нинди алгоритм бармы менә чыгу юллары кризистан? Менә безнең бөтен әйтергә кирәк терек дөньядан аермалы буларак кешегә бирелгән тел. Һәм инде бу безнең әгәр дә Коръәнне генә карасак та, әйме, ул әйтә, мин сезгә тел бирдем. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә тел бирдем. Димәк, менә шул телебез безне теләсә инде кризислардан чыгырга телебез ярдәм итә. Безгә иң беренче дип әйтәм инде алгоритм, әгәр дә без карасак, кризистан чыгу алгоритмын беренче сөйләшү. Сөйләшү, мин ничек күрәм, син ничек күрәсең. Башта ике якның да карашы. Бу кризистан дип әйтәм чыгуның. Мин ничек күрәм, син ничек күрәсең. Мин ничек телим түгел, күрәм. Әйме, ул ничек күрә. Һәм без нәрсә эшли алабыз. Без бит, мин менә шулай телим, эшлә. Мәсәлән, димәк без сөйләшәбез, сөйләшүдә ачыклыйбыз. Мин ничек күрәм моның шишелешен, ул ничек күрә моның шишелешен. Чөнки мин күргән кебек тормыш иптәшебез эшли алмаска мөмкин. Менә миңа кирәк аның 100 км/сәгать тизлек белән чабуы. Ә ул 40 км/сәгать тизлек белән чаба торган ДТ тракторы. Ничек ул 100 белән чабалсын? Менә Белмәү гаип түгел. әйе, ул бит табигате белән дә кеше эшли алмаска мөмкин. Мәсәлән, матур итеп, итәгатьле итеп сөйләшә алмаска мөмкин. Ә нәрсәне син булдыра аласың? Мәсәлән, әйтик, көндә иртән мин сиңа хәерле иртә дип әйтә алам. Җаным дип әйтә алмыйм. Мәсәлән, мин күрәм, ул миңа җаным дип әйтүен. Ә ул әле җаным дип әйтә алмый. Әйтә, хәерле иртә дип әйтә ала. Күрәсезме? Димәк, Матурым дип кенә әйтә ала. Матурым дип кенә әйтә Җаным дип ала. әйтә алмый. Җаным дип әйтә алмый, мәсәлән. Димәк, сөйләшәбез, син ничек күрәсең чыгышны, ул ничек күрә чыгуны. Һәм менә ул компромисс дигән әйберне яратмасак та, әйме? Ләкин без бит менә компромисс дигәч мин юл куям дигән сүз түгел бит ул. Икебезгә дә уңайлы Ике яклы. ысулны табу дигән сүз. Мәсәлән, сез әйме, кем беләндер менә әйтик, менә шул тапшыруны яздыру өчен дип әйтәм инде, килешәсез икән бер герой белән. Син аннан сорыйсың, сезгә кайчан уңайлы? Ул әйтә, бүген сәгать 3-тә. Әйе. Ә сез әйтәсез, минем менә вакыты сәгать 12-дә. Сезнең әйтә икән, әйтергә кирәк спикерыгыз. Мин әйдә юк дигәндә 13:30-га җитешә алам. Син дә әйтәсең, яра 13:30-га бездә көйләшә. Күрәсезме? Без
бер-беребезгә ярәшәбез, шулай бит. Һәм менә шулай булган очракта гына без кризистан чыгабыз. Ләкин менә бер өлешендә дә әйтеп алдым тапшыруның әйме. Без карар кылырга тиешбез. Мин бу кеше белән гомер буе бәхетле яшим. Мин барыбер синең белән бәхетле булам. Менә бер нигә карамастан. Син теләмәсәң дә Мин синең белән барыбер бәхетле булам. Әле менә без Зөлфия белән дә аралашып алдык, әйме. Анда шундый фикерне әйттек без. Хатын-кыз ул трансформатор. Ләкин тынын буып түгел иратның. Кимсетмичә. Үзенең планнары белән таныштырып, үзе үсеше аша. Менә сезгә шундый кызык бер мисал әйтәм әле, әйме. Бая Венера әйтте, хәзер хатын-кызларның ачулары киләчәк. Бер вакытны шулай иптәшем белән сөйләшәбез, күптән булды инде бу. Алтыны мин әйтәм, ират кеше хатын-кызга акча бирергә тиеш. Аның финанслары арта. Әйтәм, син белән эксперимент эшлибез. Шуннан ул һәр дүшәмбе көне миңа һәр атнаның дүшәмбесендә 1000 сум акча бирә башлады. Бу күптән инде. Һәр атнаның дүшәмбесе миңа 1000 сум. Димәк, айга 4000 акча дигән сүз инде, әйме. Шуннан хәзер күпмедер вакыттан соң бу 2000-гә әйләнде. Мин әйтмим дә, үзе теләп. Аннары соң бу 2000 хәзер теге зәңгәр 2000-лекләр чыкты бит әле. Шул 2000-гә әйләнде. Соңыннан ул 4000-гә әйләнде. Хай шундый бер мужик. Шуннан соң ул соңгы менә бу елда дип әйтәләр 5000-гә менде. Аллага шөкер. Шуннан хәзер мин иптәшемнән сорыйм, нәрсә белән бәйле бу? Синең финансың арту беләнме, минем беләнме? Ул әйтә, икесе дә. Күрәсезме? Син үсәсең, иптәшең дә үсә. Һәм ул шуны сиңа күрсәтә мөнәсәбәте. Кызлар, лайфхак. Ләкин бу Кызлар язып куярга кирәк ул. Менә шундый әлләләл дә минем иптәшем мине хөрмәттә юк. Менә әлеге дә баягы матрешка кызлар. Мин иптәшемне хөрмәт итәм, яратам, аңа хезмәттә, хөрмәтле. Үзеңне онытмыйсың. Үзеңне менә иштә үзәктәге матрешканы онытмыйбыз. Һәм икенче дәрәҗәдәге уровеньдагы дип әйтәм инде, иптәшебезне хөрмәтлибез, һәм ул да безгә хөрмәтен бирә. Бер кашан да без бирми торып, безгә бирмиләр. Менә без савытлар, сосуд диләр. Мин иптәшемә мәхәббәтне салмый торып, ул аның белән ничек бүлешсен. Аннары шундый кызык мәгълүмат бар, әйме. Теория дип әйтәм инде, әйме. Анда әйтәләр, без менә тормыш иптәшебезне матур сулар белән генә тутырып бетерергә тиешбез әле. Аннары ул безне тутыра башласын өчен. Чөнки мин әйттем дә матурым дип, аннан хәзер үк көтәм матурым сүзен. Юк, әле бит ул аның белән тулыланмады. Бер көнне миңа иптәшем әйтә, синдә менә бу мәхәббәт, ул миңа илүкәем дип эндәшә инде, мин язым дип әйтәм аңа. Илүкәем, ул мәхәббәт синдә шул хәтле күп диге. Миңа ул хәтле кирәкми. Менә Мин әйтәм, миңа мәхәббәт. Мин әйтәм, менә шуның белән бүлешмәсәм синең белән, аннары мин әйтәм, ул миндә булмый. Син әйтәм, сабыр ит син һәр өчен. Мин шундый. Лүзә ханым, менә сез бит безгә әйтеп киттегез мәхәббәтнең төрләре турында. Безгә бераз гына аның стадиялары турында әйтеп китсәгез иде, кайсы вакытта игътибарлырак булырга кирәк. Бәлки без белсәк аны, менә әзрәк кенә без хәзер сабыр итсәк, тырышсак, менә без тегесенә җитәбез бит дип уйларлык булсын. Әйтик инде, ел ярымга хәтле гашык булу. Аннары соң менә шул 2 елдан 5 елга хәтле безнең китә күз ачылу һәм конфликтлар. Менә шул 5 елдан соң 7 елга хәтле безнең башлана да инде хезмәттәшлеккә чыгу. Әле ул хезмәттәшлеккә без чыга башлыйбыз гына. 5-тән 7-гә. Димәк, анда переговоры дип әйтәләр аны. Сөйләшүләр алып бара башлыйбыз 5-тән 7-гә. 7-дән 10-га менә хезмәттәшлек ныклы. Аннан соң 10 елдан 15 елга хәтле дуслык, 15 елдан соң без ихлас мәхәббәткә чыгабыз. Платонча. Чын. Зөлфияләргә чыгабыз. Без дә шуңа чыгып ятабыз инде. Мәхәббәттә яшибез икән, шуны белмәгән. Все, кызлар, мин киттем дип әйтәсез. Барай бер дә аңлашылды, рәхмәт. Таралышабыз. Таралышасыз, минеке вообще юк. Талет. Кама шуңа кайтып калабыз. Тuz саласыз ярама. Менә бу аралашулар барышында без шуннан да гүзәлиягә кызыклы булган яшьләрне, егетләрне, кызларны таныштыру, пар табу дигән теманы да Венера алырбыз. Иншалла алырбыз. Менә бер мәртәбә танышып, гомерлек мәхәббәт булыр өчен нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, барыңны сайлаганда? Без бит инде барыбер менә Гүзәлия әйтеп үтте, иратка химия кирәк, хатын-кызга мөнәсәбәт. Иң беренче игътибар итәргә кирәк ул иратның сиңа карата мөнәсәбәтен. Менә ул сиңа
без бит әшәке ягыбыз бар инде, күз дигән нәрсә күрә. Әйме, ямсыз, кыска буйлы, фәлән Аягы түгән. кәкре. Аягы кәкре. Менә минем бер кайчан да караганым юк. Мин гел отношениягә карыйм. Отношение миңа карата. Менә миңа Гүзәлиянең соңгы рилсы шыймы, ул шундый зур аю астында торама. Миңа менә шундый яклаучы ир кирәк. Менә мине шулай торып беркемгә дә бирми торган. Чөнки хатын-кызга куркынычсызлык иң беренче чиратта. Менә Кызлар беренчесе куркынычсызлык, менә шушы безопасностьләр куркынычсызлык, икенчесе аның белән соклана белү кирәк икән. Ике әйбер хатын-кызга һәм ир-атка да соклана белү кирәк икән. Менә хәзер шушы өлештән әйме, әйдәгез матур итеп инде ахырына таба тапшыруның барганда, әйтик әле, мәхәббәт теле дигән әйберне. Без мәхәббәт турында сөйләштек, ничек без аны күрсәтәбез соң? Иң беренчесе менә нәкъ сүзләр ярдәмендә. Әйме, язык любви, диләйе, языков любви. Анда иң беренче тел белән әйтәбез димәк, әйме, матур сүзләр кулланабыз. Менә язык любви безнең телебездә. Әле бит әле матур сөйләшү дигәндә дә аның бар үзенең үзенчәлекләре. Анда рәхмәт сүзе, гафу үтенү сүзе, аннарысын гына комплимент, соклану. Менә сүзнең дә бар төрләре. Матур сөйләшү җаным матур гына түгел. Рәхмәт сиңа. Син искиткеч. Менә мәсәлән, ул синең машинаңны юдырып кайткан ди бүген. Алтыным. Синең кыйммәтең җир йөзендә. Син шул кадәр мине кадерлисең, син шул кадәр миңа бәхетле яшәтәсең. Менә сүзләр. Рәхмәт аша һәм гафу ит мине. Мин бая кызып киттем. Гафу үтенү, сүзләр. Аннан алга таба менә сүзләр белән мәхәббәт белдерү. Гамәлләр белән ярдәм ит. Димәк, кеше үзе белән дә бит контактта булырга тиеш. Үз-үзеңнең дөрес түгеллегеңне аңлап, шуны әйтә белү, әлбәттә да җитлегү кирәк. Гафу үтенү, әлеге дә баягы шул эго, горурлык, минлек, тәкәбберлек дигәннең түбәтәенә бирү дигән сүзендә әйме. Алга таба менә ярдәмләшү, гамәл, ярдәм итү әйме. Аннарысын бүләкләр бирү дигән әйбер. Һәм кагылулар. Тактильность. Менә сез әйме. Урынырга теләү. Менә мәсәлән сезнең тормыш иптәшегез утырып тора, телевизор карый ди әйме. Вербальный, невербальный дигән моментлар бар бит инде әйме. Син аның янынан үтеп кенә кит. Менә утыра ул шунда телефонында, хәзер инде телефонында әйме. Син аның баш түбәтәеннән үбеп кит. Син аның үтеп кенә киткәндә муеныннан үбеп кит. Кытыкланып калсын шунда. Бер генә секунд йоклаганда нидә? Исне яратам. Нидә җикра китә. Рәхмәт дигән сүз. Хәзер безнең шундый кызык ни бар инде әйме. Өстәл артында утырабыз, иптәшем берәр нәрсә алырга үрелсә, аның беләгеннән үбеп алу гадәтем бар. Мин бик шундый тактильный кеше. Хәзер шуннан ашарга нигә кунакка кирдек тә күршеләребезгә инде әйме. Минем янында иптәшем утыра бит инде. Һәм күрше безнең икебезнең арадан өстәлдән Ират инде бу. Илшат исемле күршебез. Менә булай дип арадан әйбер куя. Хәзер мин автомат рәвештә иптәшемнең кулы дип үпмәкче булам. Күрдеңдә җынлы. Аялла стагфирлам әйтәм. Илшат кулыңны үбә яздым. Илшат, мин алай каршы булмас идем. Менә нәрсә кызлар, ирләребез, иратларыбыз әйме. Аларга кагылудан, аларга рәхәт. Нигә без менә шушы мәхәббәтебезне Менә без бүген сөйләшәбез. Берәр җирендә бергә яшәүнең мәхәббәт юк дигән өлеше булдымы? Берәр елы, берәр минуты, секунды булса юк. Бездә ул яши, без аны биргән саен ул бездә күбәя. Кешеләрдә юк, әйтмим. Ул аны не заслужил, фәлән түгән фисмәтән, менә әйтәләр. Шул, менә монда. Юри, инде синеке шундый булгач әйтәсең, менә минем бит андый түгел дип уйларга. Бу төрле яшьтә дә әйтәләрме шулай? Кечкенә генә булса да табырга кирәк санарлык әйберләрне. Ул бит менә без туабыз шартсыз мәхәббәт белән. Туганда ук бар ул хис бездә, әйме. Һәм менә шул ташып торганны, әйме, без дәвам итсәк иде. Кызлар иң яхшы мәхәббәттә яшәргә безгә менә шулай итеп аңлап, мәхәббәт дөньяны тутыра торган әйбер мәхәббәт. Гомумән, минем менә кияүгә чыкканчы ишеткән иң яхшы киңәшләрнең берсе итеп мин шуны искә төшердем әле менә яши башлаганда ук. Күпме киңәш бирәләр, туйда ук күпме киңәш бирәләр. Иң истә калган шундый сүзләр бар, кызлар. Өйдә эшләнергә тиешле эшләрне менә хатын-кызның була бит инде җаваплыгы, һәм ир-атларның. Тиеш дип түгел, һәр юлысы шаккатып. Әгәр дә син кабул итсәң, рәхмәтле булып, син ашарга пешердең, рәхмәт. Машинамны җылытып куйдыңмы, ничек инде җылытмаска, минеке дә җылыта дип түгел. Һәр юлы шаккатып, әгәр дә менә шулай эшләсәң,
гаиләдә барса яхшы була дигән киңәш минем Искиткеч. әле дә истә калды Әйе, чыннан чын. да. Гади генә киңәш, кызлар. Тиеш Шул дип истә түгел, калган. бу миңа мөһим дип. Тиеш дип түгел, должно дип түгел, для меня это важно, димәк, мөһим дип эшләгән очракта искиткеч була. Чын-чынлап менә миңа калса без тапшыруда җитәрлек киңәшләр бирдек, файдалы булачак. 30, 40, 50. Безнең дусларыбыз Смотри клиникасы, заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы дөньяга яктырак караш. Илюзә, безнең дусларыбыз Смотри клиникасы сезгә шундый бер кызыклы гына сорау калдырды. Дөньяга карашыгызны үзгәрткән 3 шәхес, я булмаса китап, я булмаса вакыйга, бәлки фильмнарында әйтерсез. Мин дә аны берникадәр әйтеп тә уздым. Дөньяга карашымны үзгәрткән кеше ул да булса Шалва Аманашвили һәм Бабаянс. Педагог. Әйе, педагог, минем укытучыларым дип әйтәм. Бабаянс һәм өченчесе кем? Шалва Аманашвили дик, әйме Бабаянс дик, һәм Людмила Александровна дигән минем юлымда очраган кеше, мине шундый бик искиткеч гаилә үзәгендә эшләткән кеше дип әйтәм, эшкә чакырган кеше. Мин аларга зур рәхмәтле, шушы эшчәнлегемә кирип китү буенча. Әйме, икенчесе истә калган вакыйгамы? Вакыйга. Фильм, ниндидер китап. Юк, мин кешеләрне генә әйтә алам. Вакыйгаларны һәм китапларны әйтә алмыйм. Мин менә кешеләрне генә. Миндә бик каты менә күреп истә калдыру дигән әйме. Һәм кешеләр белән мөнәсәбәт миңа, кешеләр белән әңгәмә, минем карашыма менә взрыв мозга диләр бит әле, баш миен шартлатырлык дәрәҗәдә фикерләрне. Мин кешеләргә гашыйк. Кешеләрне яратам. Шуңадыр да мин әйтәләр, психологларны бит помогающая профессия, ярдәм итү профессиясе дип әйме. Шуңа да мин кешеләрне яратканга да бу профессияны сайлаганмындыр. Һәм минем карашымны да тормышка кешеләр үзгәртә. Смотри клиникасы бөтен гаиләгез өчен заманча офтальмология клиникасы. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге хакында айгырта. Мәхәббәт. Мәхәббәт турында әйтәсем килә. Җәмәгать, мәхәббәт булмаса, бездә булмас идек. Беренчедән шунысы да бар иде. Минем шундый бер истә калган бер шигырем бар. Авторын хәзер әйтә алмыйм име. Мин тукталган сайын сез мәхәббәт дигән сүз әйтәсез, яме? Әйе. Шулай дип сөйләшеп куябыз. Әйдә. Тормышның серләрен ачканда, язмышның бормалы юлында ашкынып яшәргә ашыктым, уйладым Мәхәббәт турында. Илаһи тойгылар изләдем балкыган хыяллар нурында, ялгыштым, яраттым, туймадым, уйладым Мәхәббәт турында. Сыгылып, чамасыз йөгемнән егылып ятканда урында, сызландым, әмма сер бирмәдем, уйладым Мәхәббәт турында. Сыгылып егылып калмадым, язмышым үземнең кулымда. Үзгәрмим һаман да уйларым мәхәббәт турында. Мәхәббәт булса яшибез. Зөлфия, кызлар, сезгә дә, безгә дә, тамашачыларыбызга да, һәммәбезгә дә яратып, яратылып, кадерлеләребезнең кадерлесе булып яшәргә насыйп булсын. Илүзә ханым, бик Илүзә, зур әйе, рәхмәт. рәхмәт. Шундый рәхәт булды сезнең белән. Алдагы очрашуларда насыйп булсын. Амин. Кадерле дуслар, безнең подкастыбызны караганнан соң барлыкка килгән сорауларыгызны, теләк тәкъдимнәрегезне, башка тапшыруларга темаларны язып калдырсагыз, без бик рәхмәтле булыр бәхетле идек. булырбыз Көтеп безгә, калабыз. безгә кирәк. Һәм безгә язылыгыз, әлеге видео белән бүлешегез. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока. 30, 40,